إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглауларыбыз һәм хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип әйләсә иде. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса хак юлга күндерсә, аны беркем дә бүтән адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне халык иткән, сезләрне яраткан Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребезгә ингән изге китап, Коръән китабы, ул һидаят китабыдыр. Ул китапта барлык кешеләргә дә бәхет, уңышка ирешү, ике дөнья сәгадәтләре, бәхетләре күрсәтелгән. Һәм бу дөньяга да нинди генә бәла каза чыкмасын, ул бәладән арынырга чыгу юлларын һәм арыну юлларын безгә Коръән күрсәтә. Һәм Коръән һидаятына, Коръәндә күрсәтелгән туры юлга ирешкән мөэминнәр һәр вакыт алар Аллаһ иминлегендә булырлар. Газиз дин кардәшләрем, бүгенге көндә яңалыкларда ачык итеп яки серле рәвештә пышылдап та сөйләнелә, кычкырып та әйтелә, һәм менә шушы яңалыкларда киң таралган коронавирус хакында бик күп сүзләр йөри. Һәм бу сүзләр күп кешене шомга сала, йөрәкләрендә курку уята. Менә бу хакта Коръән безгә нәрсәләр әйтә микән? Чөнки Аллаһның изге китабы безгә үзенең киңәшләрен, үзенең һидаятләрен җиткерә. Һәм менә шул хакта бүген сезгә әйтеп узасым килә. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Инна хазал Кур'ана яһди лиллати хия aqwam." Дөреслектә бу Коръән аның буенча гамәл кылучыларга туры һәм хак юлга күндерер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Коръән һидаятләренең берсе ул да булса кешенең тормышында очрый торган, була торган авырлыклар, бәла казалар,
алар һәммәсе Аллаһ тәкъдире белән, Аллаһ билгеләгән язмыш белән генә булалар. Һәм Аллаһ тормышыбызда нәрсә буласын карар иткән вакыйгалар гына булачак. Бер кемдә, бер нәрсәдә Аллаһ Тәгаләнең язмышын, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен үзгәртә алмый. Аллаһ Раббыбыз Тәүбә сүрәсендә әйтте: "Әйт, Аллаһ тәкъдирдә билгеләгән нәрсәләрдән башка бер нәрсә дә сезгә ирешмәс" ди. Ягъни Аллаһ тәкъдирендә язмаган, булмаган әйберләр, алар сезгә тимәсләр ди. Ул Аллаһ безнең хуҗабыз һәм ярдәмчебез. Һәм мөэминнәр бары тик Аллаһка гына тәвәккәллиләр, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезгә әйтергә куша. Димәк, безнең тормышыбызда була торган авырлыклар, бәла-казалар, алар без туганчы ук билгеләнгән вакыйгалары булып тора. Без туганчы ук безнең тормышыбызда булырлар, язмышыбызда булыныр дип Аллаһ Раббыбыз безне шулай тормышта тәкъдиребезне билгеләгән. Һәм безгә нәрсә эләкмәсә, бездә нәрсә читләтеп узса, димәк, Аллаһ Тәгалә тәкъдиребездә, язмышыбызда безне ул эшләрдән имин кылган. Һәм шуңа күрә менә шушы дөньяда тарала торган ширләр вакытында менә шушы Аллаһ Раббыбызның тәкъдиренә ышану, ул без мөхтәрәм җәмәгать, безнең иманыбызны тагын да ныграк куәтләнергә тиештер. Һәм иманның 6нчы баганасы Аллаһ Раббыбызның тәкъдиренә ышану бездә бик нык булырга тиештер, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шик-шөбһәләрдән имин арынган рәвештә булырга тиеш. Һәм шулай ук Коръән китабында безгә тормыш дәвамында кулланырлык кагыйдәләренең берсе авырлыклар, бәла-казалар нинди генә зур булмасын, аларны бетерә ала торган һәм бар нәрсәгә дә кудрәте җитә торган Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бар. Аның кулында барлык ширләрдән арыну, чистарыну, иминлек. Аллаһ Тәгалә галәмнәрнең хуҗасы, барлык байлык һәм мал-мөлкәт иясе. Кемне тели, шуны бөекли. Кемне тели, шуңа муллыгын бирә. Кемгә тели, шуннан үзенең бәрәкәтен ала. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, кемгә тели Аллаһ Тәгалә инде бөеклекне насыйп итә, кемне тели түбәнлеккә төшерә. Һәм менә безнең бу дөньябызда бара торган барлык хәл-әхвәлләр дә бары тик Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме һәм Аллаһ Тәгаләнең әмере белән генә тормышыбызга ашалар. Һәм иман иясе барлык ышанычы белән, тулы яқин белән һәм бары тик Аллаһ Тәгалә генә бәла-казаларны бетерүче, авырлыклардан соң җиңеллек насыйп итүче дип исебездә тотарга тиешбез һәммәбездә. Һәм кеше ничек кенә бай булмасын, ничек кенә көчле булмасын, нинди генә куәтле һәм зур дәрәҗәгә ия булмасын, Аллаһ тәкъдире каршында ул көчсез булып кала. Ул бер нәрсә дә эшләми. Һәм тарихта моңа мисаллар бик күп. Шул Муса Фиргавын кыйссасы. Фиргавын нинди зур кеше иде дөньяда, һәлак булды, батып үлде, исән калмады. Шулай ук безнең дөньябызда да нинди генә бай кешеләр булмый, нинди генә күп мал-мөлкәтләр ияләре булмый, ләкин шир белән ширләсәләр, аларның байлыклары да, аларның якыннары да, аларның танышлары да беркем дә аларга шушы ширдән арынырга ярдәм итә алмыйлар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу хакта безгә әйтә: Аллаһтан башка авырлыкта калган кешегә кем генә соң җавап бирер? Кем генә соң аннан авырлыкны читләштерер һәм сезне җир өстендә халифәләр итеп, җитәкчеләр итеп куяр? Аллаһтан башка тагын берәр илаһ бармы? Дип Аллаһ Раббыбыз бездән инде сорый, ләкин җавабын көтми инде, әлбәттә. Һәм шулай ук икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ид'у аллазина зәамтум мин дуних, фала ямликуна кашфа ад-дурри анкум вала тахвила." Аллаһ әйтә: "Мөшрикләргә әйт, эй Мөхәммәд, сез Аллаһтан башка табына торган илаһләрегезгә дуа кылдыгыз, алардан сорагыз. Бит алар сезгә килә торган кайгы хәсрәтләрдән сезне тыя алмыйлар һәм башкаларга да күчерә алмыйлар", дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шулай ук Зумар сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә:
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. Allah ayta, ayt, boshqa ilahlarga tobina turgan kishilarni ko'rdingizmi dey. Bit Allah agar ziyon keltirishga tilasa, shul ilahlar Allah zararından sizni tiyib qala alırlarmı deb ayta. Saqlab qala alırlarmı? Yoki ul Allah Teala o'zining rahmatin berishga tilasa, ul ilahlar onun rahmatine kirta bo'lib tururlarmı ekan? Alar şuşu rahmeti ibarıp erişuge, alar tıyıp tura alırlar mıken? Deyip Allah Teala soruyor. Demek bu dünyada nindigine kış bulmasın, nindigine eyber bulmasın. Allah Teala'nın kışı ham kudreti yanında bir kimde ham bir nesede Allah'a dinleşe almayı. Hem şolay yok Allah Rabbimiz başka bir ayetinde ayta: "Ve iyyemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illa hu." Eğer Allah sana ağırlık yoki bala bilan tisa, Allah'tan başka bir kim de seni saqlab qala almaz. Agar Allah sana iyilik yoki yaxshilik bilan tisa, Allah bar narsaga da qudratlidir deb ayta Allah Rabbimiz. Demak, bu bala qazalardan, şiirlerden, türlü ağırlıklardan saqlab qalırga qudratli bo'lgan Allah Teala Rabbimiz. Hamanın hükmü, onun emri her vaqt o'talir. Ham agar da bu so'zlarga iymonimiz komil bo'lsa, agar biz menga to'lisincha ishonamiz ekan, demak bizda Allohga toyanu, Allohga tavakkalav, Allohga bütün ishlarimizni topshiru talab etila. O'zi bizning duolarimizda, o'zi bizning so'zlarimizda, ko'ngillarimizda Allohga shin-shinnab toyanu. İhlasdan Allah'ta yuvanış izlev tiyişli. Kim Allah'a tayansa, kim Allah'a tevekkellese, şul kişiye yardımcı bularak, yaklavşı bularak Allah Teala jite kalır deb ayta. Ham Kur'an'da aytila: "Aleyhisallahu bikafin abdeh." Yardam iterge, saqlarga Allah jitmimini deb ayta Allah Rabbimiz. Şolay uq Talaq suresinde Allah Teala aytdi: "Ve men yetevekkal alallahi fehuve hasbuh. İnnallaha baligu emrih. Qad ja'alallahu likulli şeyin qadara." Kim Allah'a tevekkellese, ul ana jiter. Hem Allah öz işin ahırına xatli başqara. Hem Allah her nersege öz ulşavın bilgiledi deb ayta. Hem şuna göre tefsir galimleri mine bu ulşav degan söz. Mine nishlab Allah Teala mında ayta, her nersege özünün ulşavın bilgiledi degaş, tefsir galimleri mine bu ulşav degan söz vaqt deganni anglata deb aytalar. Buning ma'nosi vaqt, ya'ni Allah her nersege, her vaqigaga, her bir dünyamızda bo'la turgan ishga o'zining vaqtini belgiladi. Ham shunga ko'ra biz kishilar Allah Rabbimizning qullari, biz Allah Teala'ning emrin oshiqtira olmaymiz. Biz onu ekirnayta olmaymiz. Ham biz onu tezlata da ola olmaymiz. Ham Allah tilagan vaqtda g'ina, Allah belgilagan vaqtda g'ina u turmushga oshashaq. Hem şuna göre Allah'a tevekküllav kişinin her hareketinde, her işinde bulup durarga tiyişli. Hem Peygamberimiz de bir hadisinde aytdi: "Eğer birer kişi iyinden çıkkaş bu sözlerin aytsa, Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billah" deb aytsa, onun ma'nosi Allah ismi bilan başlayayım, Allah'a g'ina tevekkellayım, hem barliq kuch-quvvat bari tik Allah'ta g'inadir degan so'zlarning ma'nosi. Ham agar da kishi ushbu zikrni aytsa dey, ona aytilir: "Sen to'g'ri yo'lga chiqding, yetishli bo'lding, ham endi saqlanding" deb aytilir. Kim buni ayta muhtaram jamoat? Kim saqlay? Kim uni yetishlilikka ilta? Kim uni to'g'ri yo'lga ko'ndira? Ul albatta Allah Teala Rabbimiz. Ham shunga ko'ra Allohga tavakkalav degan so'zning ma'nosi, ya'ni nindigina ish bo'lmasin, nindigina vaqiga bo'lmasin, onun o'ngishli tamomlanuvina men Allohga g'ina umidlanam. Allohdan g'ina kutib qolam. Allohdan g'ina shusha yaxshi natijasin umid etam degan ma'no. Shuning bilan bir ratdan aytib o'zirga kerak muhtaram jamoat,
Аллаһка тәвәккәлләү ул үз эшенә ике әйберне үз эшенә ала. Беренчедән, син Аллаһка өметләнәсең, Аллаһтан нәтиҗәсен көтәсең. Икенчедән, Аллаһ Тәгалә сиңа эшләргә кушкан барлык сәбәпләрен үтисең. Эшең нинди эшең булмасын, нинди теләкләрең булмасын. Хәтта ширдән дә котылырга дип теләсәң, син ширдән котылыр өчен дәваланырга тиешсең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Тадау я ибадаллаһ" дип әйтә. Дәваланыгыз Аллаһның куллары дип әйтә. Ислам дине беркемне дә өйдә бикләнеп, Аллаһ Раббым нәрсә язган шул булыр дип көтеп утырырга беркемне чакырмый. Ислам дине безне сәбәпләрен кылырга, сәбәпләрен үтәргә, эшебез уңышлы булсын, яки ни дә булса бәла каза безне читләтеп уссын дип, сәбәпләрен кыларга чакыра һәм шуның белән бер рәттән Аллаһка өметләнеп, Аллаһка тәвәккәлләргә чакыра. Һәм шуңа күрә менә әгәр дә вәгазебезнең темасы коронавируска кире кайтсакмы, шулык долларлар булсынмы, кризисмы, фәләнме, төгәнме булсынмы, без һәр вакыт Аллаһка таянабыз. Аллаһтан ярдәм өмет итәбез һәм Аллаһтан безне саклауны сорыйбыз. Һәм шуның белән бер рәттән бу бәла казалар безгә тимәсен дип, без сакланырлык сәбәпләрен дә үтибез. Һәм шул сәбәпләреннән инде менә әйткәнемчә сәбәпләрен үтәргә тиеш дип әйтәбез. Татар халкында шундый бер яхшы әйтем бар. Сакланганны Аллаһ саклар дип әйтәләр. Шулай бит, ишеткәнегез бардыр бәлки. Сакланганны Аллаһ саклар. Бу бит җәмәгать ислам дине нигезеннән килеп чыккан әйтем. Сакланганны кем ул сакланган? Ул бөтен сәбәпләрен үтәп саклана, бөтен эшләрен, тиешле эшләрен эшли һәм шуннан соң бөтен иманы белән Аллаһка таяна. Аллаһка тәвәккәлли. Һәм шул вакытта менә бу кешене Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән саклап калыр иншааллаһ. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә коронавирус турында сөйләгәндә, без ничек аннан саклана алабыз? Әлбәттә, гап-гади гигиена ысуллары белән, гигиена сәбәпләрен үтәргә тиешбез. Кулларыбызны юып йөрергә. Әйме, кулларыбызны юып булсынмы? Төшкергәндә, йөткергәндә авызларыбызны капларга булсынмы? Төрле шомлы яки шир таралган илләрдән, урыннардан ерак булу булсынмы? Менә һәммәсе менә шул була сәбәпләре, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шул гади кагыйдәләрне башкарырга тиешлебез һәм менә шул вакытта без ушбу ширдән саклану сәбәпләрен үтәгән булабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә ушбу бәла казалардан имин кылсын. Һәм соңгы сүземдә әйтеп үтәсем килә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең кулыбызда Аллаһ биргән бик көчле корал бар. Һәм ул коралны без сирәк алабыз, сирәк кулыбызга чыгарабыз. Ләкин ул корал бик тә көчле һәм бик тә әһәмиятле булган эш, ул да булса дуга, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбызга дуга кылу һәм бу мөэминнәрнең иң көчле дугасы булып тора. Аллаһ Тәгалә безне Коръәндә бик күп аятларында безне дугада булырга чакыра. Ва идә сәәләкә ибади анни фа инни қариб уҗибу дәъватад да'i идә дә'ан. Әгәр дә минем кулларым синнән минем хакта сорасалар, әйт аларга, мин аларга якын. Әгәр дуга кылсалар, дуга кылучының дугасына җавап бирәм дип әйтә. Һәм минем бу чакыруыма җавап бирсеннәр һәм иманлы булсыннар. Бәлки шул рәвешле туры юлга күнерләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә бөтен сәбәпләрен үтәгәч, Аллаһ Раббыбызга таянгач, без мөхтәрәм җәмәгать дугада булырга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә безне сакласын, үзебезне сакласын, якыннарыбызны сакласын, гаиләләребезне сакласын, җәмәгатебезне сакласын. Динебезне, милләтләребезне сакласын, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу бәла казалардан дип дуга кылырга тиешбез. Чөнки без һәр вакыт безгә яхшы булсынмы, начар булсынмы, без һәр вакыт biz дугада булырга тиешлебез. Һәм иң соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә исебездә тотарга тиешбез. Бу дөнья яши торган урыныбыз ул сынау урыны. Һәм Аллаһ Тәгалә безне иминлек белән сыный, Аллаһ Тәгалә безне авырлык белән сыный. Кемнедер Аллаһ Тәгалә фәкыйрлек белән сыный, кемнедер Аллаһ Тәгалә байлык белән сыный. Кемнедер Аллаһ Тәгалә сәламәтлеге белән сыный. Нәрсә эшләр микән сәламәт вакытында? Аллаһны искә алыр микән? Аллаһка гыйбадәт кылыр микән? Үзенең эшләрен Аллаһ куйган кысаларга куйыр микән дип, Аллаһ Тәгаләгә сәламәтлеген биреп, шуның аннан көтә. Нинди эшләр микән дип.
кемнедер Аллаһ Тәгалә авырулар белән сыный. Һәм Әйүп пәйгамбәрне ишеткәнегез бардыр, мөхтәрәм җәмәгать. Әйүп пәйгамбәрнең бөтен тәне авырды. Аның тәфсир галимнәре әйтүенчә, бөтен әгъзаларыннан сәламәт булып калган бары тик теле һәм йөрәге генә калды, мөхтәрәм җәмәгать. Калган бөтен тән әгъзалары бөтенсе чирләде. Шуңа карамастан, Әйүп алейһиссалам нәрсә эшләде? Дугада булды, Аллаһка ялварды, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгалә хакында онытмады. Һәм шуңа күрә без нинди генә халәттә булсак та, авыр вакытыбызда, сәламәт вакытыбызда, иминлек вакытыбызда, авырлык вакытларында, байлык, ярлык һәм башка төрле хәл-әхваллар вакытында Аллаһ Тәгалә бездән нәрсәне көтә? Нәрсә эшләрбез микән? Ничек гамәл кылырбыз микән? Тормышыбызны ничек алып барырбыз микән? Шөкерле булырбыз микән? Дип Аллаһ Тәгалә безне сыный. Һәм шуңа күрә Ушбу сынауда һәммәбезгә дә Аллаһ Тәгалә шушы сынауларны, имтиханнарны күркәм рәвештә тәмамларга насип әйләсен. Аллаһ Тәгалә безнең гомерләребезне үзе риза булган хәлдә гыйбадәттә үткәрергә насип әйләсен. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең якыннарыбызны һәм барлык кешеләрне дә ушбу бәла-казалардан имин кылсын, сакласын. Һәм кыямәт көнендә дә безне үзенең рәхмәтенә ирештерсә иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.